Баланың сәламәтлеген саклау өчен ата-аналар аның хәрәкәтен шикләргә мәҗбүр. Табиблар аңа Даун синдромы дип аталган диагноз куйган. Авыру сәбәпле 8 яшьлек Кәрим урынында гына ятып тора. Бары тик махсус корсет кисәгенә утырып тора ала, ди әнисе. Әмма без аңа ярдәм итә алабыз. Ничек икәнен хәбәрчеләребез язмасында. Дусларының рәхәтләнеп велосипедта йөрүенә Кәрим бик кызыгып карый, әмма үзе тәгәрмәчле булса да башка төрле арбада. Аны ул бик оста йөртә, әмма соңгы араларда хәрәкәтләнүне киметкәннәр. Бер ай элек балада пертез авыруы ачыкланган, ә бу инде урын җир режимы дигән сүз. Конечно, сперва было очень трудно с этим смириться. Башта моның белән килешү авыр булды. Аның әле йөрәге дә авыру. Ул барысын аңлый. Җөмлә төзеп сөйләшә генә алмый. Без аны аңлыйбыз, ә башкалары юк. Кәримгә туганнары булыша, малай тумыштан гиперактив һәм бу авыруны тагын да көчәйтергә мөмкин. Бала тыныч кына утырсын өчен махсус корсет кирәк. Аппарат Томпсон, он ограничивает движение ребенка. Томсон аппараты баланың хәрәкәтен шикли һәм Кәримнең буынын тизрәк терелтүгә һәм яңадан торгызуга ярдәм итә. Корсет һәркемгә үлчәп ясала. Бала үсү сәбәпле аны 6 ай сайын яңага алыштырырга кирәк. Бер корсетның бәясе 80 мең сум. Гаиләнең аны сатып алырга акчасы юк. Әмма без бергә ярдәм итә алабыз. Моның өчен экранда күрсәтелгән телефон номерлары буенча акча күчерү дә җитә. Алар өчен һәрбер тиен исәптә. Если его движение ограничить, может быть, и будет нормально ходить. Әгәр аның артык хәрәкәтчәнлеген хәзер табиблар кушканча шикләсәк, йөреп тә китәр иде дип хыялланам. Зинһар өчен ярдәм итсәгез иде. Алия Галиуллина, Руслан Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.